Жерлегибизде иминлик коюшу профилактик операциясы өтті. Шураның максаты юл харакетинде катнашучулар тарафынан иминлик коюшун коллануу боюнча административ хукук бузууларны кесетүү. Иминлик коюшун лекторуда бузалар инде. Обязательно страхование полис осаглар, срок аршыккан келиширлер. Утларына көпчүлүк кошмайлар шул инспекторга айларны или участковыйларны көрсөлөр гана кошалар. Üzerinin iminlikleri için üzeri cevap vermiyorlar diye hesaplanıyor. Көпчілік yol hareketleri kaidelерге буйсынмау себепле келип чыга. Яшөсмерләр балалар да кагыйдә боза. Велосипедта йөрү өчен документ кирәк булмаса да 14 яшы тулмаган балаларга бу төр транспорт белән олы юлга чыгарга ярамый. Балаларны велосипедта йөрү мәсьәләсен нәрсә дип әйтим башта ата-аналарына игътибар берергә әйтер идем. 14 яшьләре тулмаганда группалап йөрүләр велосипед белән пешеходный переходтан чыкканда этеп чыкмыйлар. Йөрүп чыгалар. Шуларга көпчелек игътибар итәбез инде. Шул тизләргә защиталар куйсыннар, касклар киселәр дә үзләре өчен күп файда булыр. Велосипедле ишек алдында тротуарларда гына йөрү рөхсәт ителә. Мәктәпләрдә бу уңайдан укучыларга тиешле инструктажлар үткәрелде. Каникула чыкканда инде без балаларга инструктаж үткәрдек техника безопасности буенча инде билгеле буенча инде безнең укучылар инде 14 яшь тулган широкта гына юлларда инде велосипедлар белән, самокатлар белән идарә итүгә мөмкиннәр инде. Безнең мәктәптәбездә инде безопасный колесо дигән түгәрәк эшләп килә инде. Бу түгәрәктә инде без инде балаларга бәләкәйдән үк юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтеп киләбез инде. Мотоциклда 18 яшы тулган һәм шушы төр транспорт белән идарә итү хукукы булганнар гына йөри ала. Скутер һәм мопедларда йөрү өчен М категориялы машина йөртү хукукы булу кирәк. Минем велосипедым бар. Әни кушкан махсус җирләрдә генә йөрермен. Менә мин бик сәпиттә йөрергә яратам. Кушылган җирдә генә йөрим сәпиттә. Менә олы юлга чыкканда инде бик куркыныч, без анда чыгырга тиеш түгел. 7 яшь сәпит әтемә шалдан алды. Ну 7 яшьтән алганнан соң мин ай сәпиттә йөрмим инде. Күбрәк җыяу йөрим. Кирәк кагыйдәләрне белергә, чтобы әтиләрен дә, әниләрен дә белсен һәм алар билсеннәр торса син тыптан йөрисең. Бер каяда бушылмасыннар өчен шуңа да сәпиттән укып йөрмим. Җәйге каникуллар чорында да игътибар балалар профилактик операциясе дәвам итәчәк. Аның барышында юл йөрү кагыйдәләрен бозучы балалар катгый контрольгә алыначак. Светофорның кызыл уты янганда юл аша чыгучы, велосипедта тиешсез урыннарда йөрүче балалар әз түгел. Быел кагыйдә бозган шундый 14 укучыга махсус карточкалар тутырылып мәктәпләргә җибәрелгән. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.